Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбиһи әҗмәгыйн. Мөхтәрәм җәмәгать, әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бүгенге дәресебездә, иншааллаһ, мәчетләр турында сөйләшербез. Мәчеткә кергәндә, чыкканда, Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм сөннәтендә нинди догалар уку каралган икән? Һәм гомумән, мәчетләр алар Аллаһ каршында иң сөйкемле урын һәм Аллаһның йорты булып, анда барганда матур кыяфәттә, күркәм рәвештә бару киңәш ителә һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә бу хакта Йә бәни Адәмә хузу зинәтәкүм гыйндә күлли мәсҗид ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә, И адәм балалары, һәр мәчет янында үзегезнең зиннәтләрегезне алыгыз. Ягъни матур кыяфәттә, матур киемдә булыгыз дигән мәгънәне әйтә. Һәм кергән вакытта Аллаһ йортына, билгеле инде, уң аяк белән атлап керәбез һәм бу вакытта Бисмилләһ, Аллаһуммә фтәх ли әбвабә рахмәтик дигән доганы укыйбыз. Ягъни Аллаһ исеме белән, Йа Раббым, Үзеңнең рәхмәт ишекләреңне ачсаң иде, дип әйтәбез. Бисмилләһ, Аллаһуммә фтәх ли әбвабә рахмәтик. Йа Раббым, миңа Үзеңнең рәхмәт ишекләреңне ачсаң иде. Чыкканда исә сул аяк белән атлап чыгабыз. Һәм Аллаһуммә инни әсьәлүкә мин фадлик дигән доганы укыйбыз. Йа Раббым, Синнән киң фазыл-рәхмәтеңне сорыйм дип әйтелгән доганы укыйбыз. Аллаһуммә инни әсьәлүкә мин фадлик. Аллаһ Тәгалә мәчетләребезгә йөреп, гыйбадәттә булып, Аллаһ йортының кыйммәтен, кадерен аңлап яшәргә һәммәбезгә насыйп әйләсә иде. Вәссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.